Римдарға 13-нче бүлек. Һәр кем хакимлык иткән җитәкчеләргә буйһынһын. Чөнки Алла урынлаштырган хакимлыктан башка хакимлык юк. Гамәлдәге хакимлыктар Алла тарафыннан урынлаштырылган. Шуңа күрә хакимлыкка каршы килүсе Алла урынлаштырган тәртипкә каршы килә. Ундайдар иһә үзләрен хөкемгә дусар итә. Җитәкчеләр яхшылык кылучылар өчен түгел, яманлык кылучылар өчен куркыныз. Хакимлыктан куркмаска теләһәң, яхшылык эшлә һәм мактау алырһың. Хакимлык итүсе һинең мәнфәгатең өчен Аллага хезмәт итә. Әгәр явызлык кылаһың икән, унан курк. Юкка гына кылыч тагып йөрмәй бит. Ул Алла хезмәтчесе буларак явызлык кылучыларны Алланың асуына дусар итеп яза бирә. Шуңа күрә хакимлык итүчеләргә яза алудан куркып кына түгел, вожданың кушуы буенча буйһынырга кирәк. Шуның өчен һез халым түләйһегез дә инде. Чөнки улар үзләрен үз вазифаларына багышлап Аллага хезмәт итә. Шулай булгас, һәр кемгә тиешлеһен бирегез. Кемгә халым түләргә тиешһегез, халым, кемгә яхак түләгез, куркырга тиеш булгандан куркыгыз, хөрмәткә лаеклыларны хөрмәт итегез. Бер-берегезгә булган мөхәббәттән башка бер кемгә лә бер нәмә менән дә бурыслы булмагыз. Икенче кешегә карата мөхәббәт канун талаптарын үтәй. Зина кылма, кеше үлтермә, урлашма, башканыкына нәфсеңде һузма һәм башка төрле әмерләр. Бер һүз менән әйткәндә, якыныңды үзеңде яраткан куып ярат дигәнде аңлата. Мөхәббәт бүтән кешегә явызлык килтермәй. Димәк, мөхәббәт канун талаптарын үтәү булып тора. Ошоларны үтәгез. Чөнки ниндәй заманда яшәвегезне беләһегез. Безгә йокунан уяну сәгате килеп тә итте. Без иманга килгән вакытка караганда котылу мәле хәзер якынрак. Төн үтеп бара, көн туа. Әйдәгез, караңгылык эшләреннән ситләшеп, яктылык коралдарын алайык. Котырынкы мәҗлес һәм эскелек, фәхешлек һәм азгынлык, ызгыш талаш һәм көнсөллеккә бирелмәенсә, үзебезне көн яктылыгындагы кебек әдәпле тотайык. Тормышыгыз менән Раббы Гайса Мәсих идара итһен. Гунахлы табигатегезнең азгын теләкләрен канәгатьләндерү турасында уйлаудан туктагыз.